Кайнар ялкынлы сәламнәрем сезгә, дусларым. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Ниһаять инде без Туган тел ТТ Милли премия тантанасының 6нчы тапкыр уздырыла торган бәйрәменең икенче бүлеген сезгә бүләк итәргә керештек, дуслар. Әйе, кызу, рәхәт, җылы, шул ук вакытта халыкчан безнең мега позитив шәп тамашаның репортажы сезнең өчен. Әйдәгез, бергәләп. Хөрмәтле тамашачылар, Элвин Грей әле сәхнәдә үзенең чыгышын бүләк итә һәм инде аның музыкантлары барабанчыгына карап, шул барабанчыларга карап, гөл минем дә барабан артында утырып нашай дип сукалап дәрт итеп уйныйсы килә, дуслар. Гомумән, Туган тел телеканалының ТТ Милли премиясе тантанасы шәп, яхшы, зауыклы бара, дуслар. Мондагы энергетиканы сезгә дә җиткерергә тырышып йөрим мин, Роза Хәйруллина. Элвин Грей! Сагындым үзен тирләп пешкән, әйе, ул шулай. Ул җырласа тирләп пешеп җырлый, чөнки аның өстендә дә шундый бит калын киемнәр. Юкак кына бит ул. Шаймыни. Ну, син бердә бит инде теге юкка гына киемнән чыкмыйсың гомерең буена теге. Иҗат итә башлаганда син шарфлар булып чыгаең безнең җәйге проектларда хәтта. Котлыйбыз сине ТТ Милли премия алуың белән. Рәхмәт Туган тел. Әшәкәндә Туган тел белән бергә башланым һәм Туган тел белән бергә артабан да алга барачакбыз. Зур рәхмәт Туган тел, зур рәхмәт хөрмәтле тамашачылар. Бу безнең еңү, бу безнең бергә еңү. Зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Радик. Бүгенгесе көнне тамашачыларны 3 сорау борчый. Син беләсең аның үзен. Беренчесе, нишләп Радик нәкъ өйләнгәч бик әз җырлар иҗат итә башлады ди. Икенчесе, ни өчен ул Мәскәүгә күченеп китте ди. Өченчесе, качан аларның гаиләләрендә тулылану булыр икән ди. Аның тырышабыз инде. Өченчесеннән башладык. Беренчесе, ни өчен өйләнгәч нәкъ иҗат итүең синең теге сирәгәйде дип әйтикме инде чыгышларың? Түгел, әшәкәндә йырдар хәзер башкорт татар телендә генә түгел, хәзер рус телендә лә иҗат итәбез, чөнки гастрольдәр география киңәя, зурая. Шуның өчен безнең әле концертлар рус эстрадаһында ла бар. Шуның өчен бөтә эстрадага бүленеп булмай. Без әлбиттә тырышабыз бөтә телдә лә йырдар язарга, һәм дә Алла бирһә, киләсе елда, яңа елда йырдар күбрәк булачак, обязательно. Димәк, безнең күңелгә ничек җылы, рәхәт, якын, шулай ук дәвам итәчәк Радик. Үзебезнең телдә җырлар башкарачак, концертлары белән тамашачыларны куандырачак. Һәм инде Уфа сәхнәләрендә шулай ук Туган тел проектларында да синең чыгышларыңны без көтеп калабыз, сагынып. Рәхмәт Туган тел. Бәхетле булыгыз. ТТ Милли премия тантанасы дәвам итә 6нчы тапкыр. Иркә, ә сезнең кулыгызда ничәнче статуэтка? Күбенчесе. Шунда инде хәзер специально бер шкаф алып куйдым, шифонер, шунда сервант. Премияларым өчен чөнкеләрдә бик күбәйде. Әлхәмдүлилләх, Аллага шөкер. Быел бу безнең ничәнче премия инде. Без быел урабыз гына, бәрәбез гына егетләр белән, бу әле бу башы гына дигән теләктә калык инде бөтенебез әле бу башы гына, һәм инде киләчәктә дә матур җырлар тудырып, тамашачының күңелен күреп, Туган тел телеканалы белән дус, матур яшәп, һәм инде күп кенә премияларны алырга ясын, һәм инде мондый зур, шундый грандиоз премиялар ешрак булсын, һәм инде безне чакырсыннар. Әлбәттә инде тамашачы, монда инде тамашачыдан тора, әлбәттә сез аны бик яхшы беләсез. Миңа калса, без яхшыларның берсе, шулай бит егетләр? Шулай. Дигез әле, шуңа күрә без тагын да яхшырак тырышырбыз инде, һәм инде матур җырлар иҗат итәргә, һәм инде җырларга вәгъдә бирәбез. Без сезне көтеп калабыз һәрбер тамашабызда, зарыгып, сагынып. Иркә һәм аның супер командасы ТТ Милли премия Туган тел.
Шулай дуслар, бүгін Мирхат Гайсин, Айгөл Габдуллина біздің туған тел телеканалының ТТ премия тамашасын алып баралар. Әйден бейт, сәхнеде де шундай заряд, шундай яқтылық, шундай матур жыр мұңынар. Сәхне артында да енді біздің қанағат езі, матур көтәрінгі кәйфлі артистларыбыз. Баядыр микрофонын береге тиіш, Илхан. Хайе, менә шулай, менә кімдір микрофон ізлей, кімдір гитарасын дұрыслей, кімдір мында өзінің сөздерін қабатлый, дуслар. Нишік бар шулай көрсетәбіз. Нәқ сыр итеп кенә тапшырында сіз эксклюзив кадрларны қарап отырасыз. Көңілі материаллар sizге. Очень хороший концерт. Меня Льва приехали поддержать. Он наш кумир, точнее, мы его фанаты. Да, великолепный концерт. Наслаждаемся, радуемся за каждого артиста, который сегодня радует каждого зрителя в этом зале. Лев Кулушев үзенең төркеме белән, алай гына да түгел, үзенең улы белән безнең ТТ премия тантанасына килеп җиткән. Лев, сине шундый зур төркемдә күрү үзе бер шундый күңелле күренеш. Син хәзер үзеңнең төркемеңне булдырып, шәхсән чыгыш ясый башладыңмы? Әлбәттә, менә инде 2022 елда мин үзем генә җырлый башладым и менә инде шакырам талантлы яшьләрне. ТТ премия тантанасының ничәнче статуэткасын тотып торасың? 4-нче статуэтка минем гомеремдә, язмышымда, тормышымда. Туган тел, рәхмәт сезгә, тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә, то, что вы нас цените. Туган тел, сез супер! Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда яшь талантлы, әлегесе вакытта айрыша тамашачылар мәхәббәтен яулаган Ишат Сафин Казаннан йөгереп атлый чабып килеп җиттең әйме Уфага. Исәннәрмесез, хәерле кич. Уфаның яраткан тамашачыларым йөгереп, сагынып килеп җиттем сезне. Рәхмәт кичә алкышларыгыз өчен. Рәхмәт. Инде минем зур рәхмәт әйтәсем килә, хөрмәтле яраткан тамашачыларым һәм дә шушы җырның авторларына зур рәхмәт әйтәсем килә. Илнат Фархуллинга, Гөлфәбә Шакировага. Һәм шулай исәнлектә, саулыкта матур итеп яшәгән насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Карап торам да, син үзең исәпләдеңме әле, Ишат? Менә синең костюмыңның менә бу бизәкләре, әйме, тап безнең Туган тел телеканалының логотипы, менә безнең яңартылган баннерыбызга ничек туры килеп тора. Сине монда гына калдырсак инде без. Алдан карап килдем бит инде. Шуңа өчен аерым кием тектереп, менә именно сезнең өчен махсус кием тектердем. Беренче тапкыр шушында кидем. Зур рахмат Туган тел каналына. Минем беренче сездән статуэтка. Зур рахмат, Алла бирсә, без сезнең белән аткарачак эшләр күп әле. Алла бирсә, насыйп булсын, насыйп булсын. Без сезгә әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Безнең Уфа сәхнәләрендә дә шәхсән концертларыгыз белән күргән насыйп булсын. Һәм ТТ премия статуэткасы да әле сезнең киләсе елларда да игезнең иң матур урынында бизәге булып торсын. Зур рахмат. Үлгәнчә алырга инде хәзер. Үсәбез, дәрәҗәбез үсә, Туган телнең дәрәҗәсе үсә, милли премияның дәрәҗәсе үсә. Чөнки бу ел без 6нчы тапкыр тапшырабыз. Һәм инде без дә үсәбез, кебек Туган тел дә үсә, тамашачы да үсә, һәм инде чакырылган артистларыбыз да үсә. Аларның исемнәре зурая, исемнәре үсә һәм менә шунлыктан шушы дулкынлану барлыкка киләдер дә. Менә беләсеңме, Роза, бүгенге концертка ай ярым элек билетлар сатып алынып биткән иде. Димәк, тамашачы аларны көтеп алган концерт бу. Һәм тамашачы да менә бүген Башкортстан концертлар залында ул бит зәвыклы тамашачы килә. Туган телнең тамашачысы булса да, алар зәвыклы һәм концерт алдыннан ничә тапкырлар, ничә көннәр атналар миңа яздылар. Айгөл, берәр генә билет сатып алырга ярдәм ит әле дип. Әмма билетлар юк. Туган тел телеканалы оештырган концертларга алдан ук 1-2-3 ай алдан ук билетлар турында хәстәрлекләп куегыз, дуслар. Безнең тамашалар аеруча зәвыклы, тәмле. Чынлап та шулай. Һәм мин нәрсә әйтәсем килә, безнең тамашачыларыбыз белән бергә алдагы көннәрдә дә яшәргә язсын. Без сезнең белән дус, без сезнең белән туганнар кебек тамашачыларыбыз. Рәхмәт сезгә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Без сезне яратабыз һәм онытмагыз, без Туган тел һәрвакыт sizin için işleyiniz. Yar edip sine sarladım. Sinde bәхеттә, sinde әммәттә. Зарина Асылкаева, сезнең каршыгызда һәм инде әйтергә кирәк. Хәтерем ялгышмаса, инде беренче генә статуэткасы түгел, шулай бит? Юк, өченче.
Бик зур рәхмәт. Мин бик шат бүген сезнең сәхнәдә, Уфада чыгыш ясарга. Рәхмәт. Азат шундай канәгать инде чыгышы белән дәдер инде алкышлар белән дә канәгатьтер инде. Без инде Уфадан һәр вакыт канәгать булып кайтып китәбез, беләсезме? Шунап та премиягә килү, бәяләү безнең иҗатыбызны бу зур билге дип әйтәсем килә, шуңа күрә шунап та бу зур бәйрәм. Һәм белүемчә, Азат, бу сезнең 3нчеме, 4нчеме кәмендә, 6нчы юк булмаса. 4нче премия ул безнең өйдә шундый махсус пыяладан эшләгән шкафлар дип әйтикме соң инде. Полкалар бар безнең, шул полкаларда тезелеп төшкән. Әле бер көнне генә санап торганым, 1, 2, 3, 4, 4нчесен хәзер алып кайтабыз. Дуслар, дөп-дөресен сөйләр, чөнки күптән түгел социаль челтәрләрдә сезнең бер сторисыгызда күреп калдым шул киштәләрне һәм шушы статуэткаларны күреп шатландым, әйтәм. Кадерен беләләр, саклыйлар дип, Фазыевлар дип. Фазыевларның кагыйдәләре күз салыйк әле. Гаилә ныклыгын саклап калуның 3 кагыйдәсе. Әлбәттә инде сабырлыктыр. Мин монда яңалык әйтмим. Бу икебезгә шәүмә, или безнең һәр икегездән дә бу җавапны Мин хатын белән килешәм инде. Сабырлык, аннан соң балалар, балалар да гаиләнең ныклыгы һәм инде хыяллар, теләкләр турында хыяллану була инде, хыяллар, теләкләр булу. Һәм инде күңелле вакыйгаларга басым ясап киткәндә, кызыгыз туды, ансына без шатбыз. Балалар бакчасына рәхәтләнеп йөри икән, үзем күреп шул хәтле шатландым, вакыт тиз уза. Качан гына әле без шушы бәйрәмдә Алсуны матур итеп йөкле килеш күргәник, һәм инде менә бит балалар бакчасына да йөри. Ис аласыз. Менә шушыңа тоталып китик әле. Әле нинди этапта, авырмы, җиңелме, үзең салу җиңелрәкме, сатып алырга кирәк икән дип тәүләп куясызмы? Рәхмәт, Роза. Аллаһ Тәгалә безне ярата, шуңа күрә сынавын да бирә, җиңеллеген дә бирә, шатлыгын да бирә. Сиратлашып бара икән ул тормыш. Булай инде күңелле вакыйгаларыбыз, кызыбыз туды, тормышыбызны тагын да ямьләндереп, моны әйтеп бетереп, сөйләп бетереп булмый. Исән сау гына үссеннәр балалар, йортында салабыз, йортны салырга кыенрак икән. 5 тапкыр уйладым, сатып кына аласы калган икән дип. Ул йорт салу, менә гаилә кырганда, гаиләдә яшәнә һәм йорт салганда сабырлык кирәк икән. Шуннап та менә 2 бердә сабырлык кирәк икән аңладым мин бик каты бит. Чөнки шуннап та ул җиңел эш түгел. Но тырышабыз, Аллага шөкер. Руслан Керамудинов үзенең моңлы җырларын бүләк итә безнең тамашачыларга. Рәхмәт сиңа, Руслан. Безнең тамашага шундый үзенчәлекле энергетик моңларың белән бизек өләшкәнең өчен. Рәхмәт сиңа, Фәрри. Карагыз әле, күп алкышлар, Русланны ничек яраталар, ничек сагынганнар. Руслан, син җырлагач менә бөтен халык сөенә, кул чаба. Әлбәттә. Руслан Керамудинов үзенең Туган тел милли премия статуэткасын тотып бик шат күтәренке кәефләр белән чыгып килә. Сәхнәдән сине бит җибәрәсләр дә килмәде, Руслан. Син үзең шуны сиздеңме? Сиздем. Мин гомумән Уфа халкын бик нык яратам. Шулай матур итеп җылы кабул итәләр алар, шулай җылы итеп алкышлыйлар. Дөресен әйткәндә, Уфа халкы бөтен халыктан да аерып тора. Син алар аеруча яраталар, аеруча сагынганнар. Руслан, шунысын да без әле залдан да сиздек. Әймә тамашачының сиңа булган алкышларыннан. Гомумән бу статуэткаларыңны кайда саклыйсың? Өйдә инде. Бер шундый уголок бар. Бөтенесендә шундый премияларны, статуэткаларны, дипломнарны бер урында тотам. Әлеге вакытта инде Руслан гөрләтеп, матур итеп иҗат итә. Гомумән бөтен көчеңне, бөтен энергияңны әле иҗатка багышладың шикелле. Иҗатка багышладык. Инде сольный концертларыбызны битендә бара. Алла бирсә, менә тиздән Башкортстан якларына да киләбез. Руслан Керамудиновның кешеләрдә иң хөрмәт иткән 3 сыйфаты нинди икән ул?
Мен кешеләрдә дөреслекне хөрмәт итәм. Ялганны җенемсеми, тугрылыкны өченчесенә сәм икән. Намуслы булу бәлки. Намуслы, тәртипле булу менә шул. Руслан Керамудиновның идеаль көне нинди булырга тиеш ул? Ничек башланырга һәм нәрсә белән тамамланырга тиеш? Идеаль көн ул һәрчакта идеаль көн инде. Теге йокыдан торасың, йокы туйган булсын. Теге йокы туймаса кайватны ашым чыга теге. Сезнең өчен менә һәрбер кешенең организмы үзенчәлекле бит. Сезнең өчен йокы туйсын өчен ничә сәгать йокларга тиешсез? Элек йокы юк иде инде. Әле теге балалар белән чакта, аннарысын теге шушы урман белән әзрәк шөгыльләнеп киткәч бит инде иртәнге эшләрдә туры килде 4-ләрдә 5-ләрдә дә. Ну, хәзер йокының кирәген бирәм инде. Чөнки теге концертта төнләп айтабыз, сәгать 10-га хәтле 11-га хәтле йоклыйм. Һәм әйтергә кирәк, җырчы кешегә тавыш та яхшы ачылсын өчен, әйме? Йокы кирәк дип ишеткәнем бар. Ярый, йокыны туйдырдык. Руслан, шуннан теге ничектер физик күнегүләр, йөгерүләр сезнең көнкүрештә ул тәртиптә бармы? Буш вакытта, әлбәттә, концертлар булмаганда бассейнга йөрим мин. Бассейнда yüzәм һәм инде әле менә җәй көннәре фитнеска йөрим. Ну, концерт буларак, теге бик йөри алмыйм хәзер. Вакытта теге тыгызрак, ну, тырышам инде, тырышам. Руслан, шулай безнең күп тамашачыларга әлеге вакытта бик кызыклыдыр инде сезнең әле гаилә яклап, хәлләр ничек, эзләнүдәме сез, әллә инде бармы сезнең сөйгән ярыгыз? Бу яклап ничек, мәхәббәт яклап йөрәге ничек икән Руслан Керамудиновның? Мин бу темага вообще керәсем килми, дөресен әйткәндә, ул теге минем шәхсән тормыш, мен теге минем нәрсә бар, тегеләй булаймы, анда гаилә белән ничек микән дип теге андай бергә бик җавап та бирмим, җавап та бирәсем килми, ул минем шәхсән үзенең тормыш. Сезнең каршыгызда Туган тел телеканалының җырым сиңа кадерлем тапшыруының башкорт телендә алып баручысы. Популяр җырчы Альбина Килзиярова. Хәерле кичләр сиңа, Альбина. Хәерле сәгатьтә, Роза, хәерле сәгатьтә. Син дә инде белүемчә Туган тел телеканалының ТТ милли премия проектының ничәнчедер статуэткасын тотып басып торасың, ничәнчесе? 6-нчы. Син безнең әлбәттә инде алып баручыбыз да булгач, яраткан җырчыбыз да булгач, чынлап та 6-нчысы булмау мөмкин түгел, Альбина. Ярый, нинди яңалыклар булды синең менә шушы узып барган юлыбызда? Иң истә калган матур яңалыкларың? Мин инде күптән хыялланган быел беренче тапкыр үземнең концертымды эшләнем Өфөлә. Һәм инде зур итеп конгресс холл залында барлык үземнең тамашасымды иеп, үземнең хыялланган ошо 15 ел сәхнәләп бит инде мин. Һәм инде шул концертымды үткәрүгә мин бик шатмын. Зур эш аткардым дип уйлыйм. Чөнки үзем генә бит инде бер үзем тормыш иптәшем юк бит инде әлегә халастая, яңгы. Шуның өчен ул минем өчен бер зур эш булды. Димәк, менә шушы уңышларга ирешергә барсын да булдырып чыгарырга барыбер да сине кем куәтли, кем ярдәм итә? Мәхәббәт. Димәк, мәхәббәт бар, кеше булмаса да янәшәңдә шулаймы? Мәхәббәт бар ул, батын дөньяларга, үзеңнең менә аткан таңдарга һәр вакыт мәхәббәтең булһа, дусларыңа, тугандарыңа мәхәббәт булһа, менә шул мәхәббәт һине эшләтә, яшәтә һәм яшнәтә. Ысынлап та һәр вакыт нәтиҗәләреңне күрһәтергә тырышаһың, ятып калмаска тырышаһың, сәмләнеп эшләйһең. Шуның өчен мин шундайрак кешемен инде ул. Өләсәймә охшаганың дип мине әсәйемдер әйтә килде. Ошо Альбина ул бер әйтә, шул эшен эшләмәйсә куймай, барыбер урын yerine yetkерә дип. Аллага шөкер, шулай тырышамын, булдырырга тырышамын. Булдыклы, тырыш, максатчан безнең Туган тел телеканалының җырым сиңа кадерлем тапшыруының башкорт телендәге алып баручысы Альбина Килзиярова. Ура, ура! Байрамдар менән! Salsa avrılıklar dostlar girek kengəşkə Avr şaqda yardım idi, rahat şaqda bayram idi Nijidəsin yaşauğa salsa avrılık Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасы гөрләп дәвам итә. Әле яңа гына тагы да позитив дулкыннарны бүләк итте безнең Татарстан Республикасының атказанган артисты Данир Исламбай улы Сабиров. Хәерле кичләр сезгә. Сезгә дә. Рәхмәт. Мин беләм инде сезгә шушылай итеп дә шу айрыша күңелегезгә җылы дәртләрне күтәренке кайф тагы да бүләк итә. Уровень. Шулай. Менә төркем белән шулай матур итеп басып торасыз, һәр елны шундый зауыклы матур костюмнар, шундый театрализованный һәрбер җырыгыз номер. Данир, барсында
ничек булдырасың? Биюләргә килгәндә инде безнең быелгы биюләрнең барысында менә куйды Лилия Кәйбез, Лилия Галлямова. Үзебезнең биюче кызыбыз. Гадәттә кай вакытта без балетмейстерларда сайлаган вакытлар булды. Ну, яшьлек инде әле свежий уйлар, свежий фикерләр дигәндәй, шуңа бөтен биюләрне һәм музыкантларны да биетергә кирәк дигән фикерне тәкъдим итте безнең Лилия. Калганнар каршы килмәде, чөнки ул бит инде бөтен төркемнән дә тора һәм музыкантлардан да. Шулай итеп без әле быел Аллага шөкер картайып беткән пенсионер Робертыбызны да биеттек. Роберттан нишләптер күргәч, Гөл миңа бер программагызда аңа кушылган исем мин уйлап чыгарган түгел. Хулио бит ул безнең Роберт. Үзебезнең яклардан туймазы якларыннан. Чынлап та шундый сорау бирәсе килә. Синең инде пенсионер дип әйтерлек монда артистларың да бар төркемеңдә. Һәм инде яшьләр дә бар, яшьләр дә. Гомумән төркемеңә сайлаганда Данир нәрсәләргә игътибар итәсең? Кешеләрнең сыйфатларынамы, талантларынамы күбрәк? Талант та бар, аннан соң икенче як бит ул сәхнә арты тормышы. Чөнки сәхнә генә ул безнең матур күренеш дигәндәй, анда сәхнә арты тормышына әзер булырга кирәк. Ул инде әзерлекләр сәхнәне китерү, чөнки безнең эстрадабызда аны барсында артистлар кора, кызлар безнең бөтен кыяфәтне, үз киемебезне тукландырып торучы инде кызларыбыз. Шуңа күрә ул сыйфатларда иң мөһим рольләрне үти. Шуңа күрә мин барлык якларны да аңлатып һәм берничә атнадан соң гына фикер бирәләм әле мин кешегә. Һәм инде бүгенге көндә менә тупланган төркем минем. Инде беренче еллар гына йөрмибез, инде берничә ел алмашынып та инде тора коллектив. Кызларны үзегез беләсез, кайсы кияүгә чыга, кайсы бала таба, кайсы тегесе баса дигәндәй, андай үзгәрешләр дә булырга мөмкиндер инде. Шул үземне генә үзгәртмәскә иде инде. Син Гөл шундый яшь, шундый талантлы булып кал. Гомумән менә әйтеп киттең бит, бер-ике атнадан соң гына үз фикеремне белдерәм дип. Бәлки кемдер дәртләнеп синең төркемеңдә эшлим дип ышанып йөри һәм син шул вакытта шалтыратып, сез безгә туры килмисез дип әйтергә туры килгән чаклар еш буламы? Еш булмый, ләкин күрәм теге, мәсәлән, кайбер биючеләрнең керәсе килә биергә. Безнең бит бөтен биючеләрендә карасагыз, менә әллә ни талантлы җегетләр бар. Ну, алар озынрак, мәсәлән. Менә пеләшрәкләр була кай вакыт. Ну, ансы безгә проблема түгел. Менә озынрак булса, просто минем кыяфәт югала. Мин бит алар алдында тоже кеше кисәге булып күренергә тиеш. Шуңа кай вакыт озынракларны җибәргән бар инде. Гафу итегез, гәүдәгез белән туры килмисез дип инде теге. Сез бик матур кеше дип инде, гәүдәле кеше. Шуңа күрә вам не место среди нас быть дип аларны зурдан җибәрәбез инде. Син инде үзеңчә шомартасыңдыр. Ярый, төркем шулай матур дип җыелгач инде әйтәсе килә. Гомумән Данир Исламбай улы белән эшләүе җиңелме, сер итеп кенә, авырмы? Будто алар әйтәләр инде тегене авыр дип. Ялакайлар, дөресен әйтегез давай. Давай, киттек. Ну, төрле вакытлар була инде, в основном всегда положительно. Төрле вакытлар бар. Күрәсең, бары дөресен әйтә. Ул төрле вакытларны. Ага. Присоединяюсь. Монда Ринатка бар дөресен сөйләп салачак. Туган телдә сөйләшәбез, әйдә. Бары тик яхшы фикердә. Бары тик яхшы фикердә. Кушылам. Кушылам, молодец. Нинди командир, шундый полк. Алып барса, алга барабыз. Барсы да аңлаешлы. Сезнең фикер? Бар да яхшы, Аллага шөкер. Амин, шулай булсын. Без канәгать. Без канәгать. Ничә ел эшлим? Нормально димәк. Түзгәч, булдыргач нормально инде. Ярый, бүген инде 15 декабрь ТТ милли премия тантанасы кичендә Данир Исламбай улыннан һәрбер аның хезмәткәренә премия вәгъдә ителгәндер инде. Монда җылы сүзләр ишетергәч, шулай бит. Түләмим дигәнем, түләттерәсең инде. Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы үзе сезнең кашыгызга басып тора. 6-нчы ТТ милли премия тантанасы гөрләп дәвам итә. Сездән инде хисләр? Вообще, мы, конечно, очень без дулкынланабыз. Вообще очень круто. Концерт суперный получился. Сез канәгать булгач, димәк, бездә инде канәгать, без рәхмәт сезгә. Сизелеп тураймы, дәрәҗәсе елдан ел арта диләр безгә тамашачылар да, җырчылар да. Күтәрелә.
Бу әлбәттә инде сезнең тырышлык, сезнең безнең шундый сәләтле җитәкчебез булганга без рәхмәтлебез, горурланабыз. Азат Галинур улы Вахидов, дуслар, бәйрәм белән. Сагындыра, сагындыра, айтмый торсам авылыма, кайда син балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Хөрмәтле тамашачылар, безнең инде тамашабыз гөрләп дәвам итә. Әле тагы да үзләренең яраткан тамашачыларына дәрт, энергетика бүләк иттеләр безнең яраткан Зинир һәм Ризат Рамазановлар. Котлыйбыз сезне тәүге статуэткагыз белән. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт туган тел телеканалына, рәхмәт сезгә, рәхмәт тамашачыларга безне сайлаганыгыз өчен. Шундый рәхәт булды. Бик рәхәт күңелле концерт бара, бик зур инде дәрәҗәдә оештырылган. Рәхмәт тамашачыларыбызга, рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт туган тел телеканалына. Безнең учратыбызда рәхмәт әйтәсе килә Зинир, син тагы да бу юлысы яңа образдасың. Әле мондый күлмәктә, мондый итәктә безнең әле күргән югы бик килешә, бик матур. Риза. Югары бәягез өчен бик зур рәхмәт. Сезнеке дә әйбәт инде. Юк инде. Бергә. Ничә сумга барып басты менә гомумән шушы икегезнең күлмәк һәм менә команданың? Әллә инде кыйбат түгел, бер тавыкта бер савыт. Өчегез 5 сарык. Өчегез 5 сарык? Барысында кушсам, менә шушы бәя килеп чыга. Бердә инде минем Ризат сезне күрәтәсе килмәгән инде. Ул беләсезме, шул хаты килешә ул костюм сезгә. Аның ялтыравыклары сезнең битегезгә биш күчеп беткән җырлаган вакыт. Күчте дигән әйме? Төнлә белән бик әйбәт бу. Ялтырап тора дигән, ялтырап тора. Моның белән урвага барып булмый. Чынлап да бик матур итеп басып торасыз, менә музыкантларыгыз да үзләренең музыка кораллары белән бергә матур итеп. Гомумән сезнең группада шундый һәрвакыт җылы, рәхәт атмосфера хөкем сөргән кебек. Еш буламы килешмәгән чаклар? Безнең инде атмосфера дип әйтик, җылы. Группада да шундый төркемне сөйләргә тырышабыз. Бөтенесе дә молодцы. Үз эшләренең чын осталары. Менә бу яктан башласаң безнең Мамадыр җигите Булат Каюмов, монда безнең менә гитарист Габделхаев. Монсы безнең ветеран җигетебез Гайса Маликов, менә сезнең артында матур итеп качып тора. Монсы әтнә җигете Фаил Сафаров менә. Бөтенесе дә молодцы. Елда 365 көн булса, шуның 300-ен бер гаилә кебек матур үткәрәбез. Kırları ak şeşkedey, kubelekler gene yok. Yalğız atlar yar boyundan, yanlarımda yarım yok. Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасы гөрләп дәвам итә. Менә инде Ришатның ничәнче статуэткасы булды? Генә буга ялгышмасам. Ярый, алдагылар әле тагын алдагы елларда булып торыр Ришат. Үзең нинди хисләр кичердең бүгенге чыгышыңнан соң? Тамашачы нык җылы мөнәсәбәт белән сизелеп торды, каршы алды һәм шулай узатып куйды. Миңа бик нык чыгышым ошады. Башта зирәк кенә дулкынлану әлбәттә бар иде, чөнки әлбәттә мин әйтәм, һәр вакытта да ике җыр җырлау күпкә авыррак, чем концерт куярга. Шулай да бик яхшы, уңышлы узды, бик матур зал, беренчедән оборудование, икенче яклап сыйфатлы, шундый акустика залда җырлавы бик рәхәт булды. Ну и әлбәттә Уфа тамашачысы һәр вакытта да ул инде шундый кунакчыл, һәрбер артистны үзенчә итеп яратып каршы ала торган тамашачы. Рәхмәт сиңа матур фикерләрең өчен. Хәмидә нәкъ тә шушы сорауда бирәсе килгән. Син бит инде безнең теге бик таләпчән, әйме, бик һәр нәрсәгә шул хәтлек үз фикереңне белдереп карыйсың, сыныйсың. Безнең дәрәҗә ничегрәк икән әлегесе елда дигәнгә син инде җавабыңны бирдең. Рәхмәт. Димәк, без алга таба барабыз, үсәбез. Шуны истисем килә, чыннан да мин һәр вакытта шуны теләр үсешне, чөнки бер урында гына торсаң инде әлбәттә кызык та түгел, халыкта аны сизә инде. Бу елны грандиоз, чыннан да үсеш, бик зур алга китү бар. Уңышлар телим киләчәктә дә менә шундый адымнар белән үсеш булсын. Рәхмәт, рәхмәт. Менә кеше буларак һәр вакыт үсештә булыр өчен, һәр вакыт нидер үзгәрешләр булсын өчен, үзеңнең күңел халәтеңдә, тормышыңда, тормышыңның һәрбер өлкәсендә син нәрсә эшлисең моның өчен? Нинди серләрең бар синең тамашачылар белән бүлешердәй? Юк, ләнди серем юк, бары тик ихласлыктыр миңа калса. Чын күңелдән булса, кыланмасаң, әллә нәрсәгә теге кирәкмәгән бер уйлап чыгармасаң, ничек дип әйтәләр әле, не перемудрить, халык инде сразу тоя андай берне.
Мен инде әләнәсәм белән мактана алмыйм, тик шулай да теге авылдан чыккан егет һәр вакытта горурланам үземнең авылым белән, авылдан чыгышым белән һәм инде әлбәттә үземнең җырларым белән тамашачыларга һәр вакытта да сөендерергә тырышам, хезмәт итәм халыкка, шуңа күрә миннән әллә нинди теге киңәш көтмәгез, бары тик ихлас булырга кирәк. Ришат, 2023 ел, Алла бирсә инде безнең көтелә. Тамашачылар сорага кушты. Син беләсең, күздән карап аңлап тора. Ришат Тухватуллин хәзер үзе хәлен тагын шул соравын бирә инде. Өйләнәсеңме 23 елда туеңны көтәргә кирәкме дип инде. Кызлар да тегендә утыра, ну якынрак килеп нәрсә дип җавап бирер икән Ришат диләр. Менә мин бу сорауга концертымда җавап биреп йөрим. Һәрбер концертымда тамашачылар минем җавабымны ишеттеләр. Хәзер инде электәге бу сораудан китеп бирсәм, хәзер мин бу сорауга төгәл җавап бирәм концертта. Шуңа күрә килегез минем концертларга март айында, шунда ишетерсез бу җавапны. Менә бу шундый бик матур үзенчәлекле генә реклама булды. Шуңа күрә март айында без инде үземдә барам әле җавапны ишетер өчен, дуслар. Әйдәгез бергәләшеп. Рәхмәт сиңа. Синсез булмый, Алла бирсә көтәбез. Алла бирсә. Ришат Тухватуллин, Туган тел телеканалы ТТ Милли премияның 6-нчы тамашасы, дуслар. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизем күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. ТТ Милли премия гөрләп дәвам итә, дуслар. Шулай ук әле бик кызу үзенең чыгышын тамамлады. Үзенең яраткан хатын-кызларына үзенең мәхәббәтен бүләк итте. Иң күп хатын-кызлар мәхәббәтенә лаек булган безнең Әнвәр абый Нургалиев. Хәерле кичләр бәйрәм белән сезне. Хәерле кич, Роза, хәерле кич бәйрәм белән сезне дә. Күпме еллар була инде шул хәтлек хатын-кызларның мәхәббәтен яуларга, Әнвәр абый. Гомер буена. Чөнки хатын-кыз лаек мәхәббәткә, игътибарга, назга. Шул. Сезнең бик оста килеп тә чыга бит, булдыра да аласыз бит сез. Ул җырларыгыз берсеннән берсе хит булып, Аллага шөкер, туып тора, халык тамашачысының күңеленә барып килә. Алдагы елга нинди планнар гомумән? Оннан эшләргә, үргә. Алла бирсә, яңа җырлар, яңа стильдә җырлар, төрле направлениедә Алла бирсә, живой инструментлар, Алла бирсә, живой барабаннар, барысы да живой уйныйлар, шуңа күрә әзгенә икенче динамика белән, позитивна динамика белән Алла бирсә алга да ул. Гомумән Әнвәр абый, сезгә яңалыклар кертү, гомумән тормышта ниндидер үзгәрешләргә әзер булу, аларны кертү авыр биреләме? Ну, на самом деле, хәрәкәттә бәрәкәт, ул любой движение булганда, үсеш бар, ул теге то килеп чыга, то килеп чыкмый, ул бар, ул хәрәкәт кирәк. Хәрәкәтсез яшәүнең мәгънәсе дә юк. Шуңа күрә авыр булгач, ул яхшырак килеп чыга даже. Җиңел генә бирелгән әйбер аның, ну, значит, ул әйбер җиңел генә бирелә икән, значит, ул синең уровень түгел дим икән, ишу аның әйберне авырлык белән алган әйбернең бәрәкәте зуррак була. Бәрәкәтлерәк була диясем. Сез үзегезне гомумән тормышта уңышлы кеше итеп чыксызмы? Аллага шөкер. Уңышлы, моңа тиклем уңышлы булды, төрле чаклар булды. Сәхнәдә дә, тормышта да. Ләкин без бар бөтенләрен узып, бар тамашачым, Аллага шөкер. Гаиләм, дусларым, алар аркасында барысы да Аллага шөкер. Һәм инде Аллага шөкер үзегезнең йортыгызда сез канчанчы ел инде тормыш итәсез? Без 3нче ел булачак. Барыбер дә менә шәһәр читендә үз йортыңны булдырып яшәү ничектер сезгә тәэсир иттеме күңелегезгә, иҗатыгызга, гомумән гаиләгезгә? Әлбәттә, анда үз йортың үзе яңа ул икенче инде шәһәр булды. Без бит башкача энергетика диләр бит инде. Башкача җир белән анда теге без җирдә үстек. Бәрәңге бакчасында үстек. Хәзер үзебез хәзер алгайган көнне шундый җирдә яшәйбез диясем килә. Ул җир ул икенче чәчкәләрем, гөлләрем барысы да үзеңнеке. Рәхәт инде. Без сезгә шушы рәхәтлектә яшәп, гаилә иминлегендә һәр куйган концертларыгыздан үзегезгә көч алып, тамашачыларның мәхәббәтен шулай булганын саклап калып, һәм инде киләчәктә тагы да күбрәк яулап, матур итеп иҗат итүегезне теләп калабыз. Туган тел телеканалы сезне һәрвакыт ярата, хөрмәт итә һәм үз проектларында һәрвакыт сагынып көтеп кала. Рәхмәт, рәхмәт туган телгә. Бергә эшләргә ясалына бирсә, уңышлар, яңа тавышлар, яңа проектлар Алла бирсә, гүл үскә дә үскә барда булсын Алла бирсә. Хәрәкәттә бәрәкәт. Хөрмәтле
тамашачылар, безнең Туган тел телеканалы оештырган проектларның һәр вакытта еш алып бара торган дип әйтәсем дә килә инде безнең алыштыргысыз алып барышлар. Татлы тел тапшыруын алып барышы Мирхат Гайсин. Безнең инде ветераныбыз, динозаврыбыз ди ул үзе. Туган тел телеканалында 14 ел дәврендә шулай бит, Айгөл. Алып барган безнең алыштыргысыз Айгөл Габдуллина бүген икесе дә алып баралар бүгенге тамашаны. Тамашачыларның фикере, сер итеп кенә әйтәм, алып барышылар бигрәк шәпләр ди. Ой, алып барышлар шундый күңелле алып баралар бүгенде. Әлес Айгөл әйтеп киткәне инде бик үсәбез дип. Сез дә үсеп киттегез, алып бару дәрәҗәгез тагы да сыйфатланган? Югарырак күтәрелгән димәкче буласың инде. Ул бит без Мирхат белән менә белмим ничәнче концерт алып бардык икән синең белән алып барабыз икән. Санаган юк. Санаган юк. Ну бик күп инде. Ну бер 15 ел эчендә ул белмим инде. Йөзләгән концертны алып барганбыздыр. Әле күптән түгел генә Мәскәүдә бергә концерт алып бардык Мирхат белән Туган тел концертын. Шуңа күрә Безгә җиңел, бергә алып барулар, ни өчен дигәндә күзгә күз карап, без нәрсә әйтергә теләгәнен, нәрсә булачагын без инде аңлап торабыз, сизеп торабыз, туеп торабыз. Безнең бит икебезнең дә күзләр зур. Мирхат белән без сәхнәгә чыккач, мин Мирхатның күзеннән хәзер ул нәрсә әйтәчәк. Ул минем күздән аңлыйбыз, без хәзер нәрсә әйтәчәкбез, нәрсә булачак икән. Шуңа күрә без бер дулкында, Аллага шөкер. Мирхат, рәхмәт сиңа, әйтим әле рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Сиңа да бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Шулай бергә эшләргә. Амин, амин. Чыннан да менә Айгөл дөрес әйтә, күзләребездән аңлап торабыз. Минем күз зурайса, димәк, Айгөл сүз күчә, Айгөлнең күзе зурайса, димәк сүз миңа күчә. Менә шулай. Шулай эшлибез инде. Аны кеше аңламый ди, сез мидә кала. Аны без генә тоябыз, беләбез. Бер көнне бер танышым шалтыратты. Телевизордан күргән дә бер тапкыр шушы костюмны алтын белән йөгертелгән мәллә дип сорады. Әйтәм, алтын кушылган дигән булдым. Теләк Туган тел телеканалы белән 6нчы тапкыр ТТ милли премия тамашасын оештыра һәм сез 6нчы бүгенге статуэткагызны алдым дип беләм мин. Хисләр, фикерләр? Соңгысы булмасын, беренче хис, беренче фикер. Дәвам булсын. Зур эш башкара Туган тел һәм команда. Рәхмәт, егетләр, кызлар. Шуны белегез, бик зур җаваплылык. Бик күп савап табылсын үзегезгә. Менә шул Туган тел әллә тагын мин чакыралар дип беләм. Туган тел телеканалына һәм аның коллективына чын күңелдән уңышлар, яңа проектлар һәм һәрвакыт рәхмәтле булган телевизор караучылар һәм Алла бирсә яңа очрашулар бергә атларга шушы тормыш юлы, иҗат юлы беләп Алла бирсә. Туган тел телеканалының ТТ милли премия грандиоз шоу тамашасының нәк узагына якынлаштык, дуслар. Алай дип әйтәсе килми, чөнки монда яхшыдан яхшы артистлар, зауыклы сәхнә бизәлеше, югары дәрәҗәдәге һәр нәрсә, һәр мизгел оештырылган дип ассызыклап әйтеп китәсе килә, дусларым. Һәм инде мин дә сезгә шушы мизгелләрдә сау булыгыз, сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз дип сау булашырга да мәҗбүрмен. Сер дип кенә тапшыруның алыштыргысыз автор һәм алып баручысыбыз Хәйруллина сезне һәрвакыт яратып, хөрмәт итеп, киләсе очрашуларга тиклем үзегезне саклагыз һәм инде бергә мәхәббәттә яшәргә насыйп итсен дигән теләктә калам.